Әссәламегаләйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Бөтен дөнья буйлап сибелеп яшәүче халкыбыз тормышында һәм яшәешендә булган кайбер вакыйгалар һәм очрашулар белән бу атна дәвамында сезне мин Инсаф Абдулла таныштырырмын. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз бүгенге чыгарылышта. Тапшыруыбыз башында татар дөньясы яңалыклары. Төмән өлкәсе Казанка авылында яшәүче булдыклы милләттәшебез Флера Ватутова. 5 елларда эшләп башлаган вакытымда 160-170 үзенең авылында гына, 9 авылда гына булган сыерлар. Хәзер 70-не төпләп алдык. Әлмәт районы Бишмунча авылы тарихы. Алар өйләнәләр дә һәм шунда төпләнеп калалар. Һәм барлыкка килә кечкенә генә 5 йорт. Бу тирәдән үтеп йөрүчеләр бу йортларны күреп, без Бишмунча тирәсеннән үттек, без Бишмунча ягына барабыз дип. Беренче театр кабат театр сәхнәсендә. Бу әле соңгы куелыш булмас, әлбәттә. Бу беренче театрның, шуңа күрә бу вариантта авыррак, дөрестән дә шушы образны тудыру, образ өстендә эшләү. Бүген бөтен мөселман дөньясы Ураза гаетен бәйрәм итә. Без дә сезне, хөрмәтле кардәшләребез, әлеге мөбарәк бәйрәм белән тәбрик итәбез. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Ә инде без тапшыруыбызны татар дөньясы яңалыклары белән башлап җибәрәбез. Казанның Яңа Әхмәт Зәки мәчетендә Ураза гаете узды. Бүген әлеге мәчет өчен тарихи көн. Бәйрәм вәгазеннән соң Камил хәзрәт Самигуллин җитәкчелегендә мөселманнар биредә беренче намаз укыды. Анда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Гает туры эфирда күрсәтелде. Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллин исемендәге Аллаһ йортында бәйрәм вәгазе җитте. Хөрмәтле телевизор караучылар, мөфти Камил хәзрәт Самигуллин бирегә җыелган мөселманнарны сәламли. Үзеннән җәннәтләре белән бүләкләсә иде. Телләребезгә, күңелләребезгә сабырлыклар биреп, үзең риза булырлык итеп үтүләребезне насыйп кыл. Актык сулышларыбызда ла илаһа иллаллаһ Мухаммад расулуллаһ дип хозурыңа барып, актык урыннарыбызны җәннәттә кыл. Бүген шушында матур итеп очрашкан шикелле үзеңнең җәннәтеңдә дә очрашуларыбызны насыйп кыл. Раббана атина фид дөнья хасанатан ва фил ахирати ва кина азабаннар. Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Бик зур рәхмәт барчагызга да, гаетләр мөбарәк булсын. 2022 елның 30 апрелендә Татарстан мөселманнары Казанда күптән көтеп алынган мәҗлескә 10 республика күләм ифтарга җыелды. Быел ул Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүнең 1100 еллыгы уңаеннан узды. Республика күләм ифтар Татарстан мөселманнары диния нәзарәте, Ак Барс Арена стадионы дирекциясе һәм Туган авылым милли туристик комплексы тарафыннан оештырылды. Түгәрәк сан астында узучы 10 республика күләм ифтар 10 мең кешене кабул итте. Россия Федерациясе вице-премьеры Марат Хөснуллин Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган чаралар өчен логотипны һәм брендбукны раслады. Документта логотипның параметрлары һәм аның тасвирламасы язылган. Брендбукта шрифтлар һәм башка график элементларның үрнәкләре күрсәтелгән. Алар бәйрәм атрибутларына куелу өчен кулланылачак. Бөтендөнья татар конгрессының 8-нче съездына конгрессның Казан бүлегеннән делегатлар сайланды. Үзгәртелгән устав нигезендә 17 елга һәрбер Татарстанда без һәрбер районда аерым шушы утырышларда Татарстан делегатлары сайланыла. Делегатлардан кала әле безнең шәрәфле кунак дигән статус та бар. Халык тарафыннан әлбәттә шулай ук расланган исемнәр булар барысы да. Әлбәттә. Шуның өчен барыгызны да тәбриклим. Менә монда чын мәгънәсендә милләтебезгә чын-чынлап бөтен кешеләр белән хезмәт итә торган кешеләр. Бөтендөнья татар конгрессының 8-нче съездына һәм конгрессның 30 еллыгына багышланган бәйрәм чаралары 30 июль 3 август көннәрендә уздырыла. Шагыйрь һәм балалар язучысы Ленар Шәехнең 2019 елда Татарстан китап нәшриятында дөнья күргән Галинең песие китабы балалар китабы буенча Халыкара советның шәрәфле исемлегенә кертелде. Балалар китабы буенча Халыкара советның шәрәфле исемлеге соңгы елларда дөнья буенча басылган иң яхшы балалар китапларын туплаган уникаль коллекция булып тора. Шәрәфле исемлектәге китаплар дөнья балалар әдәбиятында иң яхшылар дип таныла һәм дөнья буенча төрле телләрдә бастыру өчен тәкъдим ителә. Халкыбыз тормышында булган яңалыклар һәм башлангычлар хакында, хөрмәтле тамашачылар, сез дә хәбәр итә аласыз. Хәбәрләрегез өчен адресыбыз экранда. Мәчетне төзекләндерү, зиратны җыештыру, дини бәйрәмнәр һәм сабан туе уздыру һәм башкалар. Әлеге эшләр Төмән өлкәсе Вагай районы Казанка авылында яшәүче Флюра Ватутова тырышлыгы белән хәл ителә. Ул авыл җирлеге депутаты һәм үзе гомер иткән районның ватанпәрвәре. Тулырак киләсе видеоязмада. Туган авылы җире буйлап ялан тәпи. Флюра Ватутованың һәр иртәсе шулай башлана. Бу гадәтен кышкы салкыннарда да ташламый ул. Аннан соң салкын су белән коена. Флюра Ватутова Казанка авылында туып үскән. Сала Төмән өлкәсе Вагай районына керә. Бу урыннар читтәрәк урнашкан, урман белән әйләндереп алынган. Шуңа да табигать байлыклары мулдан. Һәр иртә Флюра ханымның өстәлендә җирле халыкның традицион ризыгы кәрәкә балыгы. Ник балыктан ясала ул всегда эртникне. Эртник тоже кече вакыттан ясалган безгә. И моны тоже нимәдән мейеттә чыккан ул. Үзенчәлекле ризыклардан, камырдан түбәтәй формасындагы бавырсаклар. Андыйларны бары тик бу якларда гына очратырга мөмкин. Гомумән, өстәлгә карап, өй хуҗасы турында шактый белергә була. Эремчек, каймак, катык, сөт һәм итнең күп булуы гаиләнең үз хуҗалыгы барлыгы турында да сөйли. Шыйтып куйган нимәсе, кәүтәсе шулана аныңкы. Алла бирә, ат бер атнатан соң. Үскән, ат үскән. Сарайда 6 сыер тагын артым көтәләр. Хуҗалыкта Матурымка исемле җирле маллар да, Европадан кертелгән Герефорд токымлылар да бар. Бер бозаулаган сыерымны саттым. Былтыр гына 100 меңнән ашу булды, таза ите генә. Казанка кебек ерак авылларда хуҗалык ул ризыклы булу һәм акча эшләү ысулы. Тик Европадан кайтартылган яхшы токымнарга да карамастан, халыкта маллар кимеп бара. Флюра Ватутова 40 еллык стажы булган мал табибы. Статистиканы яхшы белә. Элек вершина советында поголовье 300 было. 300 булган вакытта. Ә хәзер инде 100-тән ашу гына. 9-та шалай ук. Элек 5 елларда эшләп башлаган вакытымда 160-170 үзенең авылында гына, 9 авылда гына булган сыерлар. Хәзер 70-не төпләп алгылыкта түгел. Флюра Ватутова Вагай районында берничә авыл җирлеген карап тора. Үз вакытында сыер савучы булып та, совхоз бригадиры булып та эшләгән. Мал табибына укый да, туган ягында хезмәт итә башлый. Вагай районында аны яхшы беләләр. Безнең Казанның авылда Остана элек-электән килгән Остана изгеләргә ителгән, загорожа ителгән, нимәсен загорожа ителгән. Аңа без утыстык. Где-то 16 ел утысылган ящик. 16 елдан эшләйде. Акчасын собирать итәбез, мәчеткә бирәбез әле, муллаларга да, иногда пенсия алмаганнарга шалайык нимәсе, как нимә ителәде. Садака яиләде. Флюра Ватутова зиратларда тәртипне дә карап тора. Актив яшәү рәвешен күреп, соңгы 20 елда аны гел авыл җирлегеннән депутат итеп сайлыйлар. Һәр җомга мәчеткә вәгазь тыңларга бара ул. Мәдрәсә булсын, укытсыннар монда безнеңге. Чит яктан булмаса да үзебезнеңләр кереп укысыннар. Дин юлга утырсыннар. Дин юлга утырган кеше уже тәртип тә бозылмайды. Но безнең элек-электән тәртип бозылмаган авылда. Аллага шөкер. Тәртипле авылда безнеңләр. Кырбан, Ураза бәйрәме, Сабан туй Флюра Ватутова күп еллар авыл халкы белән берлектә Казанкада бәйрәмнәр оештыра. Көч һәм теләк булганда акчасы да табылып тора ди. Мин авырган вакытта сүз биргән Алла Тәгаләмә. Мин төзәлсәм, Алла Тәгаләм төзәтсәң мине. Мин мәчет белән мәчет юлында торам дип. Аллага шөкер, әлхәмдүлилләһ шөкер. О, нимәгә намазын элек укымагач, хәзер инде менә где-то бер 10 еллап түгел, 5 еллап укыйм. Флюра Ватутованың хыялы мәдрәсәдә гарәп язуын өйрәнү. Авылдашларына да шундый мөмкинлек бирәсе килә. Не вымирает, процветает безнең авылыбыз. Эшкәрә процветает. Живут люди. Хәзер карайсың, итәсең, эшкәрә. Әле алай яшәмәм, хәзер инде бөтен нәрсә бар, бөтен нимә бар. А то, что безнеңке тел, язык бетеп барып утырады. Уже туганнар урысча сөйләшәделәр. Инәләребез ситәр итмәс, урысча кәпләшәбез үзебездә. Кәпләшеп куябыз. Вот это язык. Безнеңке дин. Мин хочу, чтобы дин безнеңке процветала. Өендә балалары һәм оныклары белән Флера Ватутова бары тик татарча гына аралаша. Ул милләт җанлы ханым. Эльвира Хөснетдинова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Әлмәт районы Бишмунча авылы тарихы. Алар өйләнәләр дә һәм шунда төпләнеп калалар. Һәм барлыкка килә кечкенә генә 5 йорт. Бу тирәдән үтеп йөрүчеләр, бу йортларны күреп, без Бишмунча тирәсеннән үттек, без Бишмунча ягына барабыз дип. Беренче театр кабат театр сәхнәсендә. Бу әле соңгы куелыш булмас, әлбәттә. Бу беренче театрның, шуңа күрә бу вариантта менә авыррак, дөрестән дә шушы образны тудыру, образ өстендә эшләү. Татар авылларының яшәешен яктыртуны дәвам итәбез. Бүген без сезне Татарстан Республикасы Әлмәт районы Бишмунча авылына алып барырбыз. Анда гомер итүче 96 яшьлек Мәрьям әби белән очраштырырбыз. Бу үзенчәлекле авылга нигез салучылар кемнәр? Бүген ничек яши ул, халкы нинди? Шундый сорауларга җавап бирүче видеоязманы тәкъдим итәбез сезгә. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Бер якта таулар, икенче якта урман. Гомумән, искиткеч гүзәл табигать кочагында урнашкан Бишмунча авылының тарихы кызыксындыра билгеле. Ә ул хакта нәкъ менә шушы авылда яшәүчеләр үзләре сөйләсә, дөресрәк булыр. Менә әйтегез әле, рәхим итеп, ничәнче елда нигез салынган Бишмунча авылына? Менә Бишмунчаның менә шушындый урыны 18 гасыр башында патшаның бик зур күләмдәге ясакларыннан качкан гаиләләрне тартып китерә шушы урыннар. Һәм Азнакай районының Сухаяш авылыннан Ярмөхәммәт исемле кеше үзенең 4 кызы белән килеп төпләнәләр. Һәм шушы кызларны бу тирәдә йөргән аучы егетләр күреп ала. Алар өйләнәләр дә һәм шунда төпләнеп калалар. Һәм барлыкка килә кечкенә генә 5 йорт. Бу тирәдән үтеп йөрүчеләр, бу йортларны күреп, без Бишмунча тирәсеннән үттек, без Бишмунча ягына барабыз дип, шулай иттереп Бишмунча, Бишмунча кадәрле йорт авыл итеп халык теленә килеп керә. Шуннан китә инде аның Шуннан исеме. аның исеме Бишмунча дип кала инде менә. Ә халкы үзенең тырыш булган, аучылык кына түгел, соңыннан сарыкчылык, игенчелек, мондагы урманнарны кискәннәр, аннан күмер сатканнар. Тарих буенча бик күп вакыйгалар үтә. Сәнәкчеләр сугышында үтә, Бөек Ватан сугышына 500 киткән, 511 ир егетнең 311-е һәлак булып калалар. Ләкин шулай да тормыш дәвам итә. Монда яшәүче халык моннан китәргә берничек тә уйламый. Һәм менә шушы тормышны тагын да матурайтуның тагын бер сәбәбе 1982 елның 22 апрелендә Чулпан колхозы оеша. Чулпан колхозының рәисе булып Илсуар Мәхмүт улы Зарипов билгеләнә һәм аның менә политикасы шушы авылны яшәтү. Монда эшче көчләр җитмәгәнлектән, күрше районнардан, Баулы, Башкортстан якларыннан гаиләләр күчеп килә. Аннан соң безнең мәхәббәт, мәдәният йортыбыз нәкъ шушы Илсуар Мәхмүтовичның хезмәт нәтиҗәсе. Мәчет калка, юллар салына, газ керә. Шулай итеп безнең авылга җан өрелә һәм безнең хәзерге матур тормышыбызның, хәзерге яшәвебезнең башы менә шунда барып тоташа. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, һәрбер авылның үз ак әбиләре, бабайлары була. Менә Бишмунча авылында Мәрьям апа ак әби. Аңа 96 яшь. Мәрьям Зиннур кызы Хуҗина Бишмунча авылында туып үскән. Бала чагыннан ук колхозда хезмәт иткән. Менә син гомер буе хезмәт иткәнсең, гомер буе эшләгәнсең. Менә ничек түздең шул авыр эшләргә? Гел белмәдем мин аны авыр иткәнен дә. Белмәдем. Кыш көне бутый киябез. Кайтып керәбез, югары өстә кайтабыз безнең ферма. Бутыйлар җәбешә эчкә. Аякны салганда бутыйны алып ыргытабыз, носкине киеп белән менә шулай яшәдек. Мәрьям апа гомере буе фермада эшләгән. Фермада эшләдем, әйе. Әйе. Һәм инде бик алдынгы сыер савучы булган. Алар көтү дә көткәннәр. Бөтен эшне бергә эшләгәннәр. Хәтта Илһам Шакиров җырлаган. Нинди җыр әле? Миннән белмим инде. Беләсең бит инде, Гөлмәрьям. Хәтта Илһам Шакиров җырлаган Гөлмәрьям җыры нәкъ менә Мәрьям апага багышлаган дигән Ул җыруны ишеткән идем мин, хәзер ятлый алмадым мин аны. Ятларсың әле. Яшь бит әле син. Менә шулай уен-көлке белән сөйләшә башладык без аның белән. Ә бит ул бик авыр язмышлы. Бөек Ватан сугышы башлангач, авылның биш кызын окоп казырга дип Свердловский өлкәсе Серов шәһәренә җибәрәләр. Мәрьямгә 16 яшь була. Анда Серовта тагы безне урнаштырды шунда бер общежитиегә саман җиргә. Анда нишләдегез соң? Хәзер әйтәм мин сиңа. Анда без эшлибез. Анда Германиядән килгән пленныйлар бар иде. Ана шуларда бер җирдә окоп казыйлар, без бу якка казыйбыз. Аларның охраннары бар. Пистолетләре саклый аларны. Безнең арада бушлык бит инде. Ә безнең безне саклаучы юк. Кызлар без тагы нитәбез, казыйбыз. Стальстрой дигән анда завод. Тимерне сугышлардан тимерләрне алып кайталар, турыйлар, эретәләр. Аннары нитәләр. Узорлар бар шулай, сугышка җибәрә торган кораллар эшлиләр анда. Шунда без җылны завод инде. Шунда без сәгать карарга дип керәбез, сәгать тә белмибез. Сәгатьне карап чыгабыз, олы теле фәлән җирдә, бәләкәй теле фәлән җирдә дип бер-беребезгә әйтәбез, я арада беребез белә. Ә менә Җиңү көнен ничек хәтерлисеңме, сугыш беткәнен әйткәннәрен? Сугыш беткәндә мин отпускка кайткан идем монда. Ул башка китми. Сугыштан кайткан солдатка кияүгә чыга. Өч бала үстерәләр. Бүген кече кызы кияве карамагында гомер итә. Нечкәрә күңелем Коръән алып укысам, җаным киңәя. Сәҗдәләргә ятам, тасбих әйтәм, рухым ләззәтләнә, кинәнә. Китә күңелемнән тулган тау-тау кайгы, барлык борчулардан пакланам. Тәңремнән көтәм, чиктә рәхмәт, әллә нәрсәләрдән сакланам. Минем андый мөнәҗәтләрне беләм мин. Намаз укыйм, Аллаһка шөкер укып ятам. Мәчеткә йөрдем, мин укырга, монда мәчеттә йөри башлагач та йөрдем, Аллаһка шөкер. Аллаһ Тәгалә динебезне бирсен, бер Ходай бар бит инде безнең. Ташламады. Әллә кайларда йөреп кайттык та. Дәвам итәрбез. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Бишмунча авылы, Әлмәт районы. Галиәсгар Камалның беренче театры кабат сәхнәдә. Бу юлы әлеге әсәргә Тинчурин театры алынды. Яшь режиссер Илнур Гарифуллин өчен театр сәхнәсендә бу дебют. Ул классик әсәргә үзгәрешләр кертергә батырчылык иткән. Пьесадагы вакыйгаларны 20 йөздән 21 гасырга күчерә. Авангард татар театрының яшәргә хакы бармы? Режиссер шул сорауларга җавап эзли. Һәр татарга таныш спектакльгә нинди үзгәрешләр керткәннәр? Эльвира Хөснетдинова белеште. Карале. Беренче театр дигән бит, театр уйныйлар, тамаша кылалар. Беренче театр әсәрен Галиәсгар Камал 1908 елда яза. Сюжеты гади. Казанда тарихта беренче тапкыр татар телендә спектакль күрсәтәләр. Иске карашлы сәүдәгәр Хәмзә бай моңа теше тырнагы белән каршы, булдырмас өчен көрәшеп йөри. Ә шул вакытта аның балалары бер-бер артлы театрга китә. Әсәрне автор Галиәсгар Камал үз тормышыннан алган диләр. Алжын күлмәгем ничек булыр? Бик ал булыр. Кызылы. Бик кызыл булыр. Бик яшел булыр. Спектакльдәге персонажларга костюмнарны дизайнер Наҗия Галимова теккән. Һәрберсен геройның холкына туры китерергә тырыша. Әйтик, эмоциональ, кызу канлы Вәлине күзгә ташлана торган ачык төсләргә киендерә. Хәбиб Рахманны гади итеп күргән ул. Гафифәгә затлылык өстәгән. Без ике гасырны бергә куштык. И күбесе аның стилизация булды. Күлмәкләр иде костюмерда, әзер күлмәк бар иде менә бөтен Гафифәнең име. Аның өстеннән жилет тектек, аны бергә җыдык. И аның өчен шундый украшение, брошмы, алкалармы ясадык. Без җыдык бергә төрле костюмнар, төрле күлмәкләр. Нинди костюмнар, костюмер генә булды, и без тагын куштык яңа күлмәкләр. Вәли җизниләр театрга китмәделәр, кызаларга киттеләр дигәнмен. Күпләр яттан белгән таныш сүзләр, кызыклы диалоглар, сценарий авторныкыннан әллә ни аерылмый да сыман. Сәхнә бизәлешендә ачылып ябыла торган 6 ишек кулланылган. Аларга келәм эленгән. Искелекне тасвирлау өчен шулай эшлиләр. Элек диварларны келәмнәр бизи иде. Бу татар йортларында байлык билгесе була. Анда бит такой некий вариант, что беренче театр, беренче мусульман театры ачыла. Теге вакытта. Хәзер ул не актуально, но хәзер безнең бар бит авангардный театр, бар традиционный театр, бар академический театр. Шуңа күрә между ними тоже бар конфликт. И бу конфликт ул как бы не утихает. И хәзер как раз, на мой взгляд, такой как бы традиционный театр ул әйтә, авангард театр ул кирәк түгел. Шулай бит әйтәләр. Шуңа күрә бу тема сразу становится как бы актуальной. Спектакльнең режиссеры Илнур Гарифуллинга мәктәп балаларына яраклы пьеса сайларга дигән бурыч куела. Ул артык озын булмаска һәм мәктәп программасына кертелергә тиеш. Әлбәттә, бу очракта Галиәсгар Камалның беренче театры иң кулай әсәрләрнең берсе. Беренчедән, ул бер сәгатькә якын гына бара. Икенчедән, аны төрле театрлар, үзешчән коллективлар һәм хәтта мәктәп укучылары да сәхнәләштергәне бар. Спектакльне яңадан мин карап чыктым. Хәмзә байның ролен миңа биргәч тә мин карап чыктым. Бу социаль челтәрләрдә аларның бит инде беренче театрны куйган, ул турыда видеолар бик күп, мин бик күбесен карадым. Һәрберсе үзенчәлекле, һәрберсе үзенчә кызык. Һәрбер режиссер, һәрбер актер үзенчә яңалык табарга тырышкан, ничектер яңача күрсәтергә тырышкан инде бу образны. Шуңа күрә безгә соң бу әле соңгы куелыш булмас, әлбәттә. Бу беренче театрның, шуңа күрә бу вариантта авыррак, дөрестән дә шушы образны тудыру, образ өстендә эшләү булды. Ну, ничек дип әйтергә? Режиссер белән актер бердәм булып эшләгәндә генә образ килеп чыга. Шуңа күрә Алла бирсә, әйбәт булырга тиеш дип уйлыйм. Күп татарга таныш спектакльне куюның үз кыенлыклары бар. Образларны тудырганда артистлар персонажларны үзенчә күрә, үзенчә ача. Фатихны без үзебезчә еврей дип атадык бу персонажны. Нигә еврей? Ул бик теге җиңелрәк күренсә дә, ул бик акыллы персонаж минемчә. Ул бу байда яшәүче персонаж, ул аның да анда театрга барасы килә, аның да үз мәнфәгатьләрен кайгырта ул, астан пыстан гына йөреп, шулай үз эшләрен эшләп йөри. Һәм инде аны теге аңгыра итеп күрсәтәсе килмәде, аны бик акыллы итеп күрсәтәсе килде минем бу спектакльдә. Ә инде Биби дигәч, безнең дөрес әйтәс, иң беренче күз алдына Фирдәүс Әхтәмова килә. Әлбәттә, бик зур курку, җаваплылык белән алынды, чөнки әсәр дә бу бит инде безнең татар драматургиясенең йөзе каршы булган әсәрләрнең берсе. Бик зур җаваплылык, бик зур шундый дулкынлану, курку белән кабул иттем. Ә инде ничек әзерләнергә килгәндә, мин ул беренче театрны, ул куелышны карамадым, кабатланмас өчен, мәйтәм, ниндидер теге ниндидер гадәтләр, ниндидер алымнар иярер дип, мин бөтенләй аны читкә куеп, теге истә калганнарын да онытып, инде юк карамыйм дип, шулай теге үзебезчә яңача булсын дип, шулайрак эшләдек. Финалда исә көтелмәгән борылыш. Режиссерның тамашачы белән уйнавы ачыклана. Спектакль геройлары киемнәрен заманчага алыштыра, ә Хәмзә бай һәйкәлгә әверелә. Монда ачы көлү дә бар. Татар театры булмасын өчен бөтен көчен куйган кешегә шулай дан җырлаулары кызык та, кызганыч та. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачылар, без бүген Ураза гаетен билгеләп үттек. Киләсе елларда да Рамазан аен каршы алырга язсын. Иманыбыз нык, ниятләребез изге булсын. Сау булыгыз.